Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Татарстанга яна салкыннар киләчәк елда уку процессы ничек оештырылачак? Татарстанлылардан чираттагы зур күләмле йөк алгы сызыкка китәчәк. Хәрбиләр өчен нәрсә әзерләнгән? Шолда кыска вакыт эчендә явым-төшем шактый күп яуды. Алар юлларда, тротуарларда, шулай ук йорт түбәләрендә һәм подъезд башларында җыелган. Соңгылары өчен идарәче компания хезмәткәрләре җавап бирә. Эшләрнең бер өлешен коммуналчылар үз көчләре белән башкара. Бийеклектә, мәсәлән, күп катлы йортларның түбәләрендә кар чистарту өчен белгечләр яллыйлар. Безнең төшерү төркеме Мәләкәс Аръягы микрорайонында булды. Анда сәнәгый альпинистлар хезмәт куя иде. Барысы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Евгений Бянкин сәнәгать альпинисты булып инде 15 ел эшли. Ират сүзләренчә, һөнәре аны романтика белән җәлеп иткән. Һәр вакыт бийеклектә аның алдында ачыла торган матурлыкны күрергә мөмкин. Җәен ул агач кисү, тәрәзәләрне юу белән шөгыльләнә, ә кышын йорт түбәләрен кардан чистарта. Снега много в этом году, достаточно, но оттепели не было, он хороший, мягкий. Работа есть, для нас это самое главное. Сейчас мы чистим крыши балконов, да. Это чтобы весной не было сосулек. Сейчас, чтобы шапки, потому что шапки снежные, чтобы они не отрывались, не падали ни на машины, ни на людей. Вот, они бывают падают, отлетают от подоконников вдаль. Вот это мы все убираем. Евгений Бянкин үзенең иптәше Сергей Атмакин белән бергә эшли. Аның сүзләренчә, кардан тыш алар бузларны да төшерә. Балконы разные, во-первых, есть с углублением, есть. Ну и по времени это тоже долго. Пятиэтажки побыстрее, 9 они подольше идут. Сосульки где-то есть, все равно, через раз попадаются. Ну, сбиваем, убираем. Әгәр ике альпинист югарыда эшләсә, өченче хезмәткәр һәр вакыт түбәндә тора. Ул кешеләрне кар чистарту эшләре барган арада йортны икенче яктан урап узарга кисәтә. А можете обойти вот так, а то мы снег чистим? Йортлардан кар бүрекләрен алу өчен берничә сәгать вакыт китә. Альпинистлар сүзләренчә, барысы да подъездлар сонына бәйле. Сейчас мы находимся на 4-подъездном доме, 10-этажном в районе Замеликесия. Ну, на этот дом мы чистим его силами 2 альпинистов промышленных. На это уходит у нас примерно час с небольшим. До этого мы перед ним чистили 9-подъездный дом, где-то 2 часа ушло у нас. В среднем примерно так. Ну, дома 3-4 мы чистим за день. Кар чистарту эшенә һава тырышыгына йонты ясый. Мәсәлән, сәнәгать альпинистлары көчле җил вакытында эшләми, ә менә аларның ял көннәре юк. Белгечләр әйтүенчә, кирәк булганда алар шимбәдә, якшәмбедә чыга ала. Лилия Гатина, Эдмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Мәктәпкә бармыйча калырга ярыймы? Татарстанда һаман да салкын һава торышы саклана. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Татарстан Республикасында яшәүчеләрне температураның түбәнәюе турында кисәтә. Термометр баганалары -26 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Димәк, 1-4 сыйныф укучыларына белем бирү учреждениеләренә йөрмәскә рөхсәт ителә. Уку процессы ничек оештырылачак? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Мәсәлән, дәресләргә Россия герой Сергей Чебнев исемендәге 56-нчы мәктәпнең 1-нче сыйныф укучыларының барысы да килмәгән. Салкын һава торышы аркасында балаларның бер өлеше өйдә калган. Ләкин балалар өчен дәресләрне гамәлдән чыгардылар дигән сүз түгел. Башлангыч сыйныфлар укытучысы Рүзлә Фәхретдинова әйтүенчә, алар да биремнәрне башкалар белән бер рәттән башкарганнар. Булай минем класста 29 бала, бүген инде 18 генә килде. Суыктан курыкмаганнары. Уку процессы бара, берәүдә туктамый, темаларны үтәбез. Өйдә калганнарга эшләре бар, учет.рудан эш биреп торабыз. Процесс бара. Белем бирү учреждениесендә дәресләр башланганчы ук якынча балалар санын беләләр. Балаларның ата-аналары сыйныф җитәкчесен алдан ук кисәтә. Бала мәктәптә буламы яки өйдә каламы? Әти-әниләре салкын булганга җибәрмиләр һәм класс җитәкчеләренә алдан беренче дәрес башланганчы хәбәр итәләр. Шуңа карап, шул булмаган укучылар санын исәпкә алып, безнең кайнар ризык белән тәэмин итү алдан планлаштырыла. Мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре әйтүенчә, 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныф укучылары тулы составта диярлек килгән. Уку процессын алып барабыз, консультациялар үткәрәбез. Килмәгән балаларга әтиләр белән, әти-әниләр белән согласовывать итеп
группаларда задание беребез. Күрәсез, мәктәптә безнең бик җылы, безнең мәктәп ишектән кергәндә үк җылы сава исеп тора. Россия геройы Сергей Чебнев исемдәге 56-нчы мәктәптә 1400-дән артык бала белем ала. Шуларның 63-ы гына килмәгән, сәбәбе берничә. Кемдер авыру сәбәпле дәресләргә йөрми, кемдер салкын һава торышы аркасында өйдә кала дип хәбәр иттеләр Мәгариф учреждениесында. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Битараф булмаган татарстанлылардан чираттагы зур күләмле йөк алгы сызыкка китәчәк. Бу көннәрдә волонтерлар республика халкы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм формалаштыруны төгәлләде. Ярдәм партиясе җыелды. Озакламый махсус хәрби операция катнашучыларына барып җитәчәк. Аны озатуда безнең төшерү төркеме дә катнашты. Тартма артыннан тартма тулы йөк машинасы. Бу ярдәм партиясының үзенчәлеге, анда азык-төлек, медикаментлар, саклану чаралары һәм җылы әйберләр генә түгел, махсус техникада булуы. Безнең направление ЛНР, ДНР, Херсон, Запорожье, Курск һәм Белгород. Бу юлы без җибәрәбез шулай госпитальләргә, Белгород белән Донецкига. Безнең бу юлы бер машина, үзебез ремонтлаган Сарманны районнан, мотоцикл, тәгәрмәчләр, медикаменты. Гуманитар йөкне Луганск халык республикасы, Донецк халык республикасы, Херсон һәм Запорожье өлкәләре, Курск, Белгород кебек беренчә юнәлеш буенча китерәчәкләр. Бөтен республикадан волонтерларның масштаблы эш нәтиҗәсендә 10 тонна гуманитар йөк җыелган. Настрой боевой. Алла берсә инде. Дальше шушы состав белән эшне дәвам итәрбез дип уйлыйбыз, чөнки безнең бик күп районнар кушылып эшлибез. Азнакайлар, Актанышлар, Мөслим, Тукай районнары, Чаллының берничә хәрәкәте инде волонтерский. Без шушы бердәмлекне югалтмыйча, бергә булып, бердәм булып, киләчәктә дә бер эш башкарырбыз дип ышанып калабыз. Янәшәдә кыр кухнясы, чын солдат боткасы, аш пеше. Волонтерлар акциядә катнашучыларны куймаклар белән, кайнар үлән чәе белән сыйлыйлар. Авылдагы хәләл сарык, ат, каз, үрдәк, тавык итләреннән ясалган шурпа. Кызлар безнең ниләр? Солдат ашы, боткасы. И беленчеки, и чәй мәтрүшкәле булды, обязательно. Бу беренче тапкыр гына ярдәм җибәрү түгел, Татарстанда волонтерлык штаблары эше үзлексез дәвам итә. Окоп шәмнәре үзебез ясыйбыз, кулмазлары ясыйбыз, уйыкбаш бирәйләр бәйлибез. Бик күп итеп менә бу мендәрләр һәм кость подушка дип әйткән, аларны эшләделәр. Һәм дә инде нәрсә генә бирсәк тә, чәйләр, үләннәр эшлибез, үләннәрдән чәйләр. Гомумән фронтның бөтен өлешендә дә шушында ярдәм бардыр инде. Алгы сызыкка тагын җибәрү өчен гуманитар ярдәм җыю инде башланды. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Мөселманнар өчен изге Рамазан айы аеруча зур әһәмияткә ия. Бу айда алар ураза тота, шулай күп вакытын гыйбадәт кылып үткәрә һәм изге гамәлләр кылырга тырыша. Бу елны Рамазан айы 19 февральдә башлана. Бу уразаның беренче көне булачак. Ураза 29 көн дәвам итә, аның соңгы көне 19 март. Икенче көнне 20 мартта мөселманнар ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бу көн республикада эшләми торган бәйрәм көн булачак. Исегезгә төшерәбез. Ураза вакытында мөселманнар таң атканнан алып кояш байганчыга кадәр ашау ичүдән тыелып тора. Моннан тыш изге Рамазан аенда иратларга төнге намаздан соң таравих намазын укыр өчен мәчеткә барырга кирәк. Шулай ук Рамазан аенда Коръән укырга, күбрәк вакытны гыйбадәт кылып үткәрергә һәм изге гамәлләр кылырга, мохтаҗларга ярдәм итәргә һәм садака таратырга киңәш ителә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 14 февраля по 29 марта цирк «Максимус» представляет уникальное шоу «Белые тигры», «Огненный человек», зрелищное мотошоу и лучшие артисты. Батырлар шаллыга килә. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш турнирына рәхим итегез. Бәйге Боз сараенда 13 һәм 14 февральдә сәгать 9-да башлана. Керү ирекле, яшикләү юк. Аш-су һәм сердәш рестораннарына, ифтар ашларына заказлар кабул ителә. Белешмә өчен телефон 39 68 40, чолы коды 885 52.